Бүгін жұмға 12 февраль эфирда Соба телевидениесі. Отна информацион студиясында сізні мен Райля Галевені сәлемлейм. Қайырлы кеш, еңілік мөһим темалар турында қысқаша. Ғаиләдән башлангыч алган туган телгә мәхәббәт балалар бакчаларында тагын да ныгытылырга тиеш. Шәмәрдән авыл җыенында бу мәсьәлә мөһим тема булып күтәрелде. Мәктәп ашханәләрендә туклану эшенең оештырылуы, прокуратура тикшерүләре, Сатыш мәдрәсәсе рухи хәзинә сагында. Гаиләдән башлангыч алган туган телгә мәхәббәт балалар бакчаларында тагын да ныгытылырга тиеш. Шәмәрдән авыл җыенында бу мәсьәлә мөһим тема булып күтәрелде. Районыбызның иң зур торак пунктында яшәүчеләр, ягъни шәмәрдәнлеләр алдында тагын нинди бурычлар тора? Бу хакта тулырак Әлфия Мәбәрәкова хәбәрендә. Шәмәрдән авыл мәдәният йортында булып узган хисап җыенында көндәлек эш мәшәкатьләрне чагылдырган бик күп сораулар күтәрелде. Тамаша залында утыручы халык белән бергә зом ашада җыенга тоташучылар бар иде. Җыенны Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Айдар Гәрәев ачып җибәрде һәм беренче булып сүзне Шәмәрдән лицей директоры Илшат Шамиловка бирде. Илшат Мирзәхмәтович үзенең чыгышында лицейның соңгы 2020 елда ирешкән уңышлары белән бергә бюджет мәсьәләсен күтәрде. Күпме газ, су тотылганы хакында бәян итте һәм ремонт эшләренең башкарылуы хакында да әйтте. Шәмәрдәндә 3 балалар бакчасы бар. Аларның барысы да заманча тәрбия бирү өчен барлык мөмкинлекләре тудырылган бакчалар исәпләнә. Бакча мөдирләре бу хакта бик горурланып сөйләделәр. Халык алдында Шәмәрдән хастаханәсе, мәдәният йорты, китапханә, музыка мәктәбе җитәкчеләре спорт эшләре өчен җаваплыларда хисап тотты. Зом аша Мичәнбаш һәм Кырбаш авылы мәдәният мөдирләре дә тоташты. Әйтәсе сүзеңне, бирәсе сорауыңны читтән торып та җиткереп була. Мәсәлән, Кырбашлылар район җитәкчесеннән атнага бер генә тапкыр булса да Шәмәрдәннән авылга автобус йөрүне сорадылар. Җавап озак көттермәде. Ни өчен сорауны бүгенге көнгә калдырдыгыз? Бу хәл итмәслек мәсьәлә түгел, диде Рәис Нургалиевич. Дөрестән дә халык белән мондый очрашулар бик кирәк. Әлбәттә, мондый җыеннар кирәк. Бу инде безнең җитәкчеләр белән очрашу, төрле булган мәсьәләләрне, сорауларны уртаклашу, сорауларны биреп, аларга җавап алу. Халык өчен шулай бит инде җыелып килгән, гел администрациягә чүптәгән йөреп булмый, эшләренә китә алмый. Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Айдар Гәрәев үзенең чыгышында халыкның яшәешен чагылдырган шактый мәсьәләләрне күтәрде. Юллар төзү, урам утлары, күп катлы йортлар арасындагы ишек алларын шартларына туры китереп төзекләндерү һәм башка мәсьәләләргә тукталды. Христиан динен тотучылар Шәмәрдәндә ширкәү төзелешенә бик шат булулары хакында әйттеләр. Иганәчеләргә һәм район җитәкчеләренә үзләренең рәхмәтләрен ирештерделәр. Район башлыгы Рәис Миннеханов җыенда катнашучылар алдында чыгыш ясап, күтәрелгән мәсьәләләрне хәл итүне максат итеп куйды. Мәктәп ашханәләрендә санитар таләпләрнең үтәлеше, ризык әзерләү мөмкинлекләре, азык-төлекнең сакланышы. Шушы мәсьәләләрне кулашлаган Россия Федерациясе Генераль прокуратурасының йөкләмәсе игълан ителә. Аны үтәү максатыннан урыннарда кулашлы тикшерүләр бара. Бу атнада безнең иҗат төркеме Соба гимназиясе ашханәсендә шундый тикшерү комиссиясе белән бергә эшләде. Соба районы прокуроры урынбасары Рәшит Ахунов һәм Роспотребнадзорның Соба районара бүлеге баш белгече Фидания Шайдуллин составындагы комиссия Соба гимназиясе ашханәсенә тикшерү белән килде. Аларның кулында Россия Федерациясе Генераль прокуратурасының йөкләмәсе. Анда Россия һәм республика күләмендә мәктәпләрдә туклану эшенең оештырылуы мәсьәләләре тикшерү зарурлыгы хакында әйтелә. Соба гимназиясында бүгенге көндә 1073 бала укый. Алар көнгә 2 мәртәбә расписание нигезендә ашханәдә ашыйлар. Беренче тапкыр кергәндә җиңелрәк ризыклар, ипи, чәй, боткалар булса, икенчесендә аш, итле ризыклар, салатлар белән тукланалар. Бердәм меню нигезендә ашыйлар балалар. Меню бәясе 53.41 тиен хәзерге вакытка. Безнең хөкүмәт дәүләт программасы нигезендә башлангыч класс укучылары буш каршылар. Алар 531 бала һәм район постановлениесе нигезендә 3 балалы гаиләләрдә тәрбияләнүчеләр һәм ОВЗ статуслы балалар шулай ук буш каршылар. Алар район бюджетыннан түләнә аларның ашавы һәм алар 151 бала безнең шулай ук әлеге постановление нигезендә буш каршылар.
Укучыларның көндәлек ашавы 53 сум 41 тиенне тәшкил итә. Аның 8 сумын хөкүмәт субсидиялый. 11 сум 55 тиенен район бюджеты күтәрә. Калган 33 сум 86 тиенне ата-аналар түли. 5-нче сыйныфтан 11-нче сыйныфка хәтле түләү категориясына кергән һәр бала өчен туклану акчалы. Ә менә Россия Федерациясе президенты указы нигезендә 1-нче сыйныфтан 4-нче сыйныфка хәтле укучылар, ягъни башлангычлар бушка ашый. Тамак туя, безгә ашый. Барыбыздан ашыйбыз, ризыклар бик тәмле. Һәм тамакны туйдыра торган, мәсәлән, 2-нче дәрес вакытында ашыйбыз, 5-нче дәрес вакытына кадәр әле ул тамак ашмаганда була, кай вакыт. Мин бик яратып ашыйм, мәсәлән, боткаларымны да ашап бетерәм, чөнки ул менә шуннан да өйдәге шәттәге майлы, кайнар тәмле ботка була, агыпи белән бик тәмле. Кирәк обедны яратып ашыйбыз, анда бик тәмле ризыклар бирәләр. Ашап бетерәсезме? Калган очракларда бармы? Нәрсәне ашап бетермисез? Бу вакытта ашап бетерәбез инде, калса ипиесрәк калырга мөмкин. Ашханәдә эшләр, ризык әзерләр өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Хезмәткәрләр составы да тулы. Бүген көндә безнең эштә 13 кеше минем белән эшли. 6 подсобный, 1 ипи пешерүче, 5 повар. Менюбыз дан килгәндә балаларыбызга завтрак һәм обед ашатыла. Завтракка күбрәк боткалар, бүген көндә менә күреп торганча запеканкалар, ипи, чәй, цикорий, какаолар кергән була. Обедка килгәндә инде безнең первый, второй. Ул була инде безнең макарон белән биточки, я тефтели, я бүген көн шикеллек рыбные котлеты була пюре белән. Ашлар, җылы ризыклар бирелә. Пешекчеләрнең эш сәгате иртәнге 6-нчы яртыда башлана. Алар сәгать 8-гә инде беренче ашауны өлгертәләр. Үзләрендә үк ипине дә пешерәләр. Рамиля Вагызова кулыннан һәр көнне 260 дәнә ипи укучылар табынына килә. Ипи цехындагы эш тәртибе, шималның файдаланылуы, сакланылышы комиссия күзәтүен үтте. Капчык белән онның идәндә торуына кисәтү ясалды. Он таләпләр буенча күтәртмә өслектә булырга тиеш. Хәзер монда сухой белән влажный икесен карыйбыз дагы. Монда безнең менә 18, берсендә 15, икесенең арасын чуклап чыгарабыз да. 16да һәм 19да тора. 17. Значит, получается, әйе. 2 деление булгач безнең 18-дән әйе. Менә шуны карыйбыз да. 2 деление булгач 79% безнең атмосферный давление була. Гидрометр жайланмасы складтагы дымлыкны һәм һава температурасын үлчи. Аның нормада булуы бик мөһим. Ул азык-төлекнең дөрес сакланылуын тәэмин итә. Яңа санпин буенча складское помещениедагы влажность һәм температура журналда регистрация ителергә тиеш, аның журналы булырга тиеш. Менә бу очракта гигрометрның влажный термометры дибез инде юешләнмәгән, аңа су салынмаган, шуңа күрә караудан мәгънә дә юк, чөнки ул дөрес күрсәтми. Димәк, складское помещениедә влажность һәм температура контрольгә алынмаган. Җәмәгать туклануында эшләүчеләргә санитар таләпләр бик югары куела. Табак савыт юылучы суның да температурасы әһәмияткә ия. Ул 65 градус тәшкил итәргә тиеш. Юыш чарасы итеп бары тик гәршиш файдаланыла. Чайкау процессы агым суда башкарыла. Суыткычларга куелган һәр продукция шулай ук ныклы контрольдә. Аларның маркировкалары булу шарт итеп куела. Мәсәлән, бу суганның кайда җитештерелүе, саклану вакыты күрсәтелгән язу ярлыгы булмау таләпләрдән тайпылыш санала. Комиссия тарафыннан җитешсезлек итеп кабул ителә. Какова организация всего питания, так скажем. В частности, в этой школе были, значит, нарекания по результатам проверок. Вот. Акт будет предоставлен непосредственно директору этой школы, этой гимназии, результаты проверки, и будут приняты меры прокурорского реагирования. Бүгенге тикшерү барышында Саба гимназиясе ашханәсендә санитар таләпләрдән зур тайпылышлар күзәтелмәде. Булган кисәтүләр акытларда теркәлде. Һәм мондый тикшерүләр барлык мәктәпләрнең дә ашханәләре буйлап узачак.
Торак коммуналь хуҗалыгы һәм күп тармаклы җитештерү предприятиесе коллективы собабызның матурлыгын, чисталыгын тәэмин итүчеләр. Елның кайсы фасылын гына алсаң да, алар гел хезмәттә. Шушы көннәрдә оешма узган елда башкарылган эшләргә хисап ясады. Собада торак коммуналь хуҗалыгы 1956 елда барлыкка килә һәм шул вакыттан бирле бүгенгәчә ул үзенең тугры максатында кала. Халыкның тормыш көнкүрешендә ярдәмгә килүче, мәнфәгатьләрен кайгыртучы, чисталыкны, матурлыкны, төзеклекне булдыручы. 2020 елда да коллектив алдына куелган бурычны предприятиенең табышлы эшләвенә ирешкән. Шул хакта аның җитәкчесе Илнур Хәбибуллин, район башлыгы Рәис Миннеханов һәм башка рәсми затлар коллектив каршында хисап тотты. Җыелышта ЗОМ платформасы аша дистанцион рәвештә авыл җирлекләре башлыклары да катнашты. Пандемия оешма икътисадына үз кыенлыгын китерсә дә, коллективның сәламәтлеген саклап кала алдык ди җитәкче. Торак коммуналь хуҗалыгы байлар сабасын һәм районыбызның 34 авылын су һәм җылылык белән тәэмин итә, көнкүреш калдыкларыннан арындыра. Җитәкче барлык тармак эшчәнлеге белән тәфсилләп таныштырды. 2020 елда бу су өлкәсендә башкарылган эшләребез бик күп. 3 миллион 215 мең сумлык ремонт уздырылды. 409 мең сум ягулык тотылды. 1 миллион 538 мең сум хезмәт хакыгын налоглар түләнелде. 494 мең метр куб суны күтәрү өчен 766 мең киловатт электроэнергия тотылып, 5 миллион 620 сум акча түләнелде. 19 елда 703 мең киловатт электроэнергия тотылган иде, быел 63 мең киловатт электроэнергия күбрәк тотты. Уртача 1 метр кубның суны күтәрү 28 сум 69 тиенгә төште. Халык кулланучы суның чисталыгын тәэмин итүдә аларның хезмәте. Иң авыры чистартылган суның норматив таләпләренә җиткерү ди җитәкче. Газлаштыру фонды аша Мамалай авылына 583 метр су кертелеп, башня урнаштырылган. Татар икшермәсе авылына, Сатыш, Олы Кибәче, Олы Шыңар клубына, административ бинасына, Байлар сабасының берничә урамына су трассалары сузылган. 2021 хезмәт елына да шушы төрдәге эшләрне дәвам итәчәкләр. Су хисаплагычларын алыштыру буенча исә аеруча басым ясап әйтелде. Хезмәт итү вакыты чыккан хисаплагычларны ачыклауны, яңаларын урнаштыруны оештыру да бурыч итеп куелды. Каты көнкүреш калдыкларын чыгару һәм урнаштыру буенча коллектив инде менә 2 ел региональ оператор белән эшли. Аның да кыен яклары белән таныштырып үтте Илнур Хәбибуллин. Гомумән алганда 2020 елда хуҗалык тарафыннан, халыктан һәм оешмалардан 52 528 кубометр чүп чыгарылган. Акчага күчереп исәпләгәндә 14 миллион 820 мең сумлы хезмәт күрсәтеп, елны 2 миллион 599 мең табыш белән тәмамлаганнар. Тагын бер четерекле мәсьәлә чүп полигонының тулуы турында да хәбәр итте җитәкче. Бу исә чүп урнаштыруның яңа урыны хакында уйлана башларга вакыт икәненә дә басым ясады. Башкарылган бүтән эшләргә килгәндә, Собадагы агачларны карап тору, ял итү урыннарын төзекләндерү һәм матурлау, юл билгеләре кую, канализация трассаларын сузу, коюларын урнаштыру, агачлар утырту һәм башка күп төрле хезмәтләрне атап китәргә мөмкин. Оешмада 36 дәнә төрле маркадагы машина һәм тракторлар бар. 2017-18 елларда техника паркы яңартылган. Бу кышта алар тарафыннан 24 мең тонна кар чыгарылган, көнгә 100 рейс эш башкарылган. Яңа елдан су һәм җылылык өчен бәяләр тутырыклы калса да, агымдагы елның 1 июленнән су өчен 0,17%, җылылык өчен 1,97% тарифларның артуы көтелә. 2021 елга да район халкын сыйфатлы эчә торган су, җылылык белән тәэмин итү, тирә-якны чисталыкта тоту һәм тагын исәбе булмаган күп сандагы эшне планлаштыра оешма. Җыелыш барышында күп еллар дәвамында намус белән һәм нәтиҗәле эшләүче хезмәткәрләр җитәкчелек тарафыннан рәхмәт сүзләре кабул итеп тәбрикләнде. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов коллективның эшен югары бәяләп, агымдагы елда да көч куеп эшләүне бурыч итеп куйды. Сез Атна информацион программасын карыйсыз, эфирыбызны студиябыз кунагы белән дәвам итәбез. Минем яшәмдә Саба һәм Теләче районнары буенча янгын күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе Айнур Галимуллин. Исәнмесез, Айнур Рифхатович? Исәнмесез, хәерле кичләр. Сезнең белән бүген көн кадагындагы мәсьәлә бер кайчанда артык булмаган мәгълүмат, янгыннарга каршы профилактик чаралар турында сөйләшәсе килә. Безнең районның янгыннар статистикасы ничек саклана? Безнең инде үткән 2020 елда Саба муниципаль районында 33 янгын очрагы теркәлде. Алдагы 19 елда бу 19 гына очрак иде. Менә күреп торасыз, почти 2 мәртәбә янгын очраклары артып киткән. Шушы янгыннарда килгән зыян 3 миллионда 727 мең сум тәшкил итә. Һәм иң кызганычы, янгыннарда 2 кешенең гомере өзелә безнең. Бу Шиле авылында
һәм Шәмәрдән авылларында инде. Шулай ук менә янгыннарның сәбәпләренә килгәндә безнең электр җиһазларын урнаштыру һәм техник эксплуатацияләү кагыйдәләрен бозу белән унычрак теркәлгән. Транспорт чарасының үз юллары, системаларының, механизмнарының техник төзеклеге булмау аркасында бер очрак теркәлде. Ми җиһазларын урнаштыру һәм эксплуатацияләү кагыйдәләрен бозу белән 6 очрак, ут белән саксыз эш итү, тәмәке тартканда саксызлык белән 10 очрак теркәлде. Шулай ук берәр очрак инде безнең яшен сугу һәм эретеп ябыштыру эшләре башкарылганда теркәлде. Шулай ук ут төртүдә бар. Безнең бу Шәмәрдән авылында 2 очрак инде, Пүкәл авылында, Сабаның үзендә һәм Түбән Шүтсу авылларында булды. Шулай итеп безнең менә үткән 2020 елда 25 бина янып бетә. Монда безнең 7 торак йорт, 2 кеше яшәми торган йорт, 7 мунча, 8 сарай, 1 гараж. Шулай 16 бинага зыян килә инде. Монда 4 торак йорт, 1 кеше яшәми торган йорт, 1 мунча, 2 сарай һәм 1 гараж. Шушы янгыннарны булдырмас өчен бездән төгәл янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәү сорала инде. Менә бу елга 2021 елга вазгыять ничек тора? Быел безнең районда янгыннар теркәлдеме? Быелгы 2021 елга чыккач безнең Сатыш авылында бер яна язды инде. Аны вакытында күреп, вакытында сүндереп инде зурга җибәрмичә басып калдылар. Менә заман көн белән алга барган кебек, янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрендә дә яңалыклар, үзгәрешләр кирип тора торгандыр. Менә хәзерге вакытта нинди яңалыклар бар? Әлбәттә үзгәрешләр кирип тора инде. Менә әйтик, менә безнең правила противопожарного режима дип әйтәбез инде. Менә шуңа быелдан үзгәрешләр кирде. Шуларның арасында әйтеп китсәк инде, менә үй тирәләрендә һәм гомумән теге территорияларда ачык янгын, ачык учаклар ягу тыела. Бу теге менә хәзергә үзгәрешләр кирде. Әйтик, менә учак ягулар тыела быелдан инде. Ул безнең обычный теге особый противопожарный режим вакытында тыела. Майның 15 майдан 10 апрельләргә хәтле дип әйтик. Хәзер инде менә ул учак ягу тыела безнең ел дәврендә дигән. Бу кагылмый, мәсәлән, үй тирәсендә мангалларда ризыклар пешереп ашау теге шашлыклар, ниләр пешерергә була инде. Шулай ук малга пешерергә була теге буржуйка дигән печләр бар бит инде, шуларда пешерергә була. Җир өстендә теге учак ягу, чүп ягу, ширәм ягу, андый нәрсәләр категорик тыела инде. Шуны Табигатькә чыгып, урман аланнарында ягулар, шашлык пешерүләргә нинди чикләүләр кертелә? Гомумән урман тирәләрендә, табигатьтә, елга кырыйларында инде менә безнең учаклар ягу тыела. Аның өчен бит безнең махсуслаштырган урыннар бар. Теге менә ял итү урыннары, көйләнгән теге җайлаштырылган инде. Шул җирләрдә рөхсәт ителә. Янгыннар иң зур фаҗига. Анда безнең бар мөлкәтебез янып көлгә әйләнү белән генә түгел әле, анда кеше гомерләре өзелү белән дә янгыннар безнең өчен бик куркыныч. Менә шушы үлемнәрдән саклану, янгыннардан саклану буенча сез безнең халыкка нинди киңәшләр бирәсез? Чыккан янгыннарда иң кызганыч инде менә безнең кеше гомерләре өзелү. Аны кешенең гомерен бер нәрсә белән дә бәяләп булмый. Менә безнең статистикага килгәндә, анализга инде республика буенча гына быелга чыккач тагын 25-тән артык кешенең гомере үзелеп китте инде. Бу бигрәк тә яңа ел бәйрәмнәре турысына туры килде. Имә шушы яң кешеләрнең үлү сәбәбенә килгәндә, булар күбесе дә үлә нинди вакытта? Төнге вакытта, йоклаган вакытта. Чөнки кеше йоклый, каядыр төзексезлек аркасында чыбык яна башлыймы, бүтән нәрсә яна башлыймы, то есть янгын чыга, төтен тарала, шушы төтөнгә буылып, агуланып кеше үлә дигән, аңын югалта дигән, чыга алмыйча шушы янгыннарда безнең янып үлә инде. Менә шушындай хәлләр булмасын өчен безнең дәүләт ягыннан башланып җибәрелгән шушы менә программа бара. Менә без аны җыеннарда да күрсәтәбез, булай дип барабыз инде. Менә бу безнең автономный пожарный извещательләр. Булар янгынны сүндерми, булар халыкка, кешегә хәбәр итә, что каядыр төзексезлек бар дип инде. Ягъни мәсәлән, чыбык яна башлаганмы, посуд теге пешерә торган ризык газда киеп ятаманда, һәм шундыйрак менә ниләрдән үтүк калганмы, төтен чыгып кия башлагач, чыкканга шул аны сизеп инде сезгә хәбәр итә. Сез аны менә кеше вакытында шушы приборның теге сигнал биреп инде вакытында күреп, янгынны басып калалар. Зурга җибәрмиләр инде. Менә бу республика буенча алсак та, даже менә безнең районнарда дагы җыеннарда сөйләп бергәндә дагы кешеләр килеп, теге рәхмәтләрен теге әйтеп киттеләр димен соң инде. Менә теге вакытта сөйләгән идек, шуны ишетеп, алып куйган идек. Менә шуның ярдәмендә
Кайсынандыр электр чыбыгы күйе башлаган, кайсынандыр менә газда ризыгы күйе башлап диген, үйне төтен басты дигән инде вакытында шушыны сизеп инде вакытында күреп кешеләр моны зурга җибәрмичә басып калалар. Менә бу өйгә урнаштырылып, кеше өйдә булмаган очракта нинди ярдәме бар? Бу приборның ярдәме кешенең гомерен саклауда. Бу сүндермәй әйтеп кеткәнемчә инде бу хәбәр бирә. Безне бит әйтәбез. Менә син өйдә булмасаң да хәбәр бирәме? Өйдә булмасаң ишетмисез бит инде. Монда главный яңгыр. Менә моның өчен өйдә булу кирәкме? Өйдә булу кирәк. Ел дәврендә программа буенча безнең бюджет хисабыннан 2876 прибор дип әйтәбез, датчик 894 хуҗалыкка куелган инде. Район хисабыннан 418 датчик 202 йортка куелган. Һәм инде менә кешенең үз хисабыннан алган, теге үз кесәсеннән алган акчаларга дип әйтәбез инде 1143 шушы датчиклар куелган йортларга безнең бүген көндә. Менә моны куер өчен халык сезгә мөрәҗәгать итәргә тиешме? Бу нинди тәртиптә халыкның хуҗалыкларга куела? Моның өчен бернинди специалист та кирәк түгел, нидә белгеч тә кирәк түгел. Булар безнең саба кибетләрендә сатыла. Кибеттән аласыз дагын, аның менә шушындый кронштейны бар инде. Менә бу кронштейннан 2 саморез белән түшәмгә беркетәсезме, стенага беркетәсезме инде. Аның үзенең бар батарея, менә крона батарея. Шушы электр торган җиргә менә контактларга электреп куясыз дагын. Тутырып куясыз. Крышкасын яптыгыз. И шушы кронштейнга менә беркеткән кронштейн түшәмдәме, нидәме, менә шуның җайлыгына беркетелә ул, и шул сезне саклау эшенә кирип китә дип әйтик соң инде. Бу кайчыкка куела инде өйдә? Бу куела, моңларны бу приборларны куярга кирәген югарырак урынга, түшәмгәме, или түшәмгә куеп булмаса, түшәмгә якынрак итеп стенага куярга кирәк. Чөнки бу прибор сизә парны, төтенне. Кухня бүлмәләре, аш-су бүлмәләренә, прихожая бүлмәләренә куяргамы? Иң беренче чиратта менә шундый куркыныч, ягъни тудыра торган бүлмәләр дип әйтик инде, кухня, менә теге кирләр үтекли торган бүлмәләр бар бит инде, кир юа торган машиналар урнашкан бүлмәләр бар. Менә шундыйрак җиргә телевизорлар, компьютерлар, теге әйтсәң инде гомумән бөтен өйгә куеп чыксагыз дагын артык булмый инде. Күп үтәмәсәләр дә башында яңгыр куркынычы тудыра торган агентушитләр бар инде. Самый эффективный дип әйтәбез, янгын сүндерү җайланмалары. Моның белән утка да сибергә була, электрга да сибергә була, майга дагын. То есть любой нәрсәгә сиптереп сүндерергә була инде. Янгынны вакытында күреп теге, аны бит инде вакытында күреп басып калсаң гына, уже зурга җибәргәч, аны болай гына сүндереп булмый. И шулай ук инде шулар рәттән онытмаска кирәк страховай турында дагын иминиятләштерү гомерне, иминлекне. Теге берәне сабыла калса инде, какой-то менә ярдәм формасы булып тора страхование дагын. Дәүләт хисабыннан, кешеләрнең үзләренең хисабыннан дип әйтәбез бит инде менә мин тагын җитәкчеләргә тәкъдим итәр идем инде рекомендация шикелле шунда просьба шикелле инде менә кешеләр пенсиягә чыгалар бит. Пенсиягә чыкканда дагын шушы приборлар белән теге бүләк итеп аларны бүләкләсәгез, тоже начар булмасы инде. Менә безнең теге шушы приборлар белән саклаган кешеләребез артырый дип әйтәсем килә. Халкыбыз карактан кала, уттан калмый дигән. Шуңа күрә янгыннардан саклану үзебезнең намусыбызда. Һәм иң мөһиме барыбызга да уяу булырга кирәк. Айнур Рифкатович, сезгә әңгәмәбезгә килгәнегез өчен зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Бүгенгә саулашабыз. Рәхмәт барыгызга да. 2021 ел Россия Федерациясында фән һәм технологияләр елы дип игълан ителде. Тормышыбыз алга барган саен яшәешебезгә фәнни технологияләр күбрәк үтеп керә. Моның ачык мисалын без Сатыш мәдрәсә музее мисалында бик ачык күрәбез. Үз заманы өчен татарның мәгърифәт үзәкләреннән берсе булган Сатыш мәдрәсәсе бүгенге көндә яңарыш, үзгәреш кичерә. Һәм буларның барысына да заманча технологиялар сәбәпче. Мәдрәсә бинасына бик яхшы ремонт үткәрелгәннән соң 2016 елда кунакларны, тарих белән кызыксынучыларны биредә кабул итә башладылар. Мәдрәсә музее 2 залдан тора. Һәр икесендә дә заманча технологиялар кулланыла. Менә Сатыш мәдрәсәсенең макеты. Шәкертләр тырышып дәрес укыйлар.
мишкә ягылган, куыклы лампалар кабызылган. Макет янынан аерылып китәсе дә килми. Барсы да чынбарлыктагыча булып күз алдына килә. Өстәлләргә планшетлар урнаштырылган, аларга кагылу белән документлар ачыла. Шунда ук интерактив такта, гарәп шрифтлары белән язарга өйрәнергә була. Сатыш мәдрәсәсендә укыган күренекле шәхесләр белән дә танышырга мөмкин. Мәсәлән, экспозициядә язучы Мөхәммәд Галинең китаплары да урын алган. Татарның күренекле дәүләт эшлеклесе Рәүф Сабиров та биредә белем алганы күренә. Сатыш авыл җирлеге башлыгы Фаил Шафигуллин үз авылының шын мәгънәсендә патриоты. Россиядә тиңе булмаган музей эшләп килүе белән горурлана. Һәр экспонат, һәр шәхес турында тулы итеп сөйләп тә бирә. Мәдрәсә музее авылыбызның йөзек кашы, горурлыгы ди ул. Авылга бәйле хыяллары арасында мәдрәсә ачу да бар. Сатыш музей мәдрәсәсе 2018 елда ачылды. Инде бу безнең күптәнге тарихи бина иде. Шушы бинага реконструкция ясалып бетте һәм инде шушында килгән халыкларны кабул итә башлады. Бу Сатыш авыл җирлегендә генә түгел, шәхсән Саба районында да халыкны бик куандырган булды. Инде белгәнебезчә безнең бу ике якка бүленгән. Бер ягында инде моның шушы мәдрәсә тарихы һәм мәчетләр, Саба районы мәчетләре тарихы. Монда бик кызыксындырган экспонатлар халык өчен һәм борынгы заманнарда ничек белем алганнары турында күрсәтелгән, халык өчен бик файдалы информация һәм инде күп кенә төбәкләрдән, шулай ук Россия төбәкләреннән, чит илләрдән шушы мәдрәсәгә килә башладылар. Икенче залда да заманча технологиялар өстенлек итә. Татарлар яшәгән төбәкләрдә, Оренбург, Уфада, Казанда эшләп килгән мәдрәсәләр турында стендлар эшләп куелган. Түгәрәк өстәл янына килгәч тә бер кнопкага басу җитә. Өстәлдәге Саба районы картасындагы авыл исеменә басу белән авыл, аның мәчете турында мәгълүмат чыга, мәчетнең эчке күренеше исә экранда яктыртыла. Бу залдагы стена гади генә түгел. Монда тәүлекнең теләсә кайсы вакытында Мәккә шәһәре, андагы изге урыннардан туры трансляция тапшырып була. QR-кодлар белән эшләүдә бик уңайлы. Аңа телефон экранын кую белән экспонат турында мәгълүмат ачыла. 2020 елда безнең кеше саны әзрәк булды. Пандемия булганга бер 895 кеше кабул иттек. 2019 елга караганда быел 2020-дә әзрәк булды инде. 86 чара үтте безнең. Безнең монда 129 экспонат бар барлыгы. Һәм менә безнең монда Саба районының картасы бар. Шул Саба районының картасыннан карап, монда безнең бөтен авыллар күрсәтелгән һәм шул авылларның мәчетләре бар бит инде. Шул мәчетләрнең авыл мәчетне шул авылга басабыз да, шул мәчеткә басып шул авылның мәчетенә басып 360 градуска панорама күреп була инде мәчетнең. Тарихи чыганаклардан билгеле булганча, Сатыш мәдрәсәсе 1800 елдан 1918 елга кадәр эшли. Заманында төбәкнең иң эре кадими мәдрәсәләренең берсе буларак 19 гасырның 70 елларында Казан губернасында игътибар үзәгендә торган мәктәп булган. Биредә 300 шәкерт укыганы билгеле. Мәдрәсә бинасы 19 гасыр азагы, 20 гасыр башы шәһәр төзүчелек һәм архитектура һәйкәле, төбәк җәмгыять әһәмиятендәге мәдәни мирас объекты, районның тарихи һәйкәле булып тора. 2017-2018 елларда төзекләндерү эшләре башкарыла. Бүгенге көндә музей ишекләре һәркем өчен ачык. Биредә шал тарих белән замананың соңгы казанышлары очраша. Шуның белән ул бирегә килүчеләр өчен кызыклы һәм мавыктыргыч бер дөнья. Дөрес туклану, сәламәт яшәү рәвеше алып бару. Моңа тагын витаминнар куллануны да өстәп әйтергә була. Сәламәт булырга теләүче һәркем булар хакында истә тотарга тиеш. Бу юнәлештә Байлар Сабасының 6 номерлы Балачак балалар бакчасы үрнәк булып тора. Очень красная морковка, от морковки много толка, витамины, сок и вкус, кушай смело карапуз. Витаминнар безнең дуслар. Бу җир биюдән торган гадәти бәйрәм генә түгел. Сәламәт яшәү рәвеше буенча кирәкле мәгълүматлар җиткерүче эчтәлекле чара. Махсус кунак Роспотребнадзор вәкиле Венера Вагизова да чакырылы иде. Без халыкка чыгып, бакчаларга, мәктәпләргә, бүтән оешмаларга килеп, үзебезнең эшебезне, профилактик эшебезне дәвам итәбез. Бүгенге көндә коронавируска нинди профилактика чаралар күрергә. Иң беренче ул маска кияргә,
дистанция сакларга һәм инде бүгенге көндә иң основной ул прививка алырга һәм инде шул прививка бөтен 60% халык алса, без уйлыйбыз, что шир бу тукталыр. Ширгә каршы торуда тагын бер иң үтемле чара ул иммунитетны күтәрү. Балалар тәрбияче апаларының сорауларына җавап биреп, һәр яшелчә, җиләк-җимешнең файдалы үзлекләре хакында шигырьләр сөйләделәр. Сүз витаминнарга да бирелде. Мясо, молоко, кефир. В кукурузе тоже много пользы от меня. Буду с вами я дружить, будем весело мы жить. Хлопаем в ладоши, хлоп-хлоп-хлоп. Топаем ногами, топ-топ-топ. Двигаем ушами, раз, два, три. Очень мы смешные, посмотри. Веселее танцевать, чем лежать в кроватке. Все у нас в порядке, люди мы заряд. Сәламәтлеккә булган игътибар балалар күңеленә кече яшьтән салынырга тиеш. Бу бакчада табиблар, Роспотребнадзор вәкилләре белән очрашулар даими оештырылып тора. Туклануларына да кызыгырлык. Ашатуга килгәндә безнең 12 көнлек меню төзелгән. Шул меню нигезендә балаларны көнгә 4 тапкыр ашатабыз. Безнең меню инде бөтен калорияларны, бөтен ничек ди шулай итеп оештырылган витаминлы ризыклар белән ашатабыз. Шулай ук икенче иртәнге аш дип атала инде, анда соклар, яшелчәләр, җиләк-җимешләр бирәбез. Менә бу 2021 елдан башлап балаларга хәтта күркәйте дә кертелде. Шулай ук безнең районыбыз җитәкчелеге тарафыннан шулар тәкъдиме белән балаларга бал кертелде. Аны инде без запеканкага, кыймакларга ягып бирәбез. Шулай ук безнең инде компотларга аскорбиновый кислота салына, витаминлаштырылып бирелә. Безнең балалар балык, ит, сөт продуктларын һәр вакыт яңадан-яңа килеп тора. Бөтен продукция җитеш вакытында килә. Инде сыйфатлары бик яхшы. Без инде иң беренче Венера Тимербаевна белән киңәшләштек. Аннан соң музыка җитәкчесе Мәдинә Шәүкәтовна, өлкән тәрбияче Лилия Эльфировна, тәрбиячеләр Гүзәл Раевна, Глина Ильясовна һәм Ләйсән Илсуровналар зур тырышлыкларын куйдылар. Аларга зур рәхмәт. Психологлар һәм педагог галимнәр әйтүенчә, файдалы гадәтләр булдыру өчен иң кулай вакыт мәктәпкәчә тәрбия һәм башлангыч мәктәптә уку чоры. Бу безнең тормышның аерылгысыз бер өлеше, җан таләбенә әйләнергә тиеш. Витамины это овощи, фрукты, если вы друзья, не болейте никогда. Узган көннәрне районыбыз тарихына менә шундый вакыйгалар белән озатабыз. Бүгенгә атна информацион программабызны төгәллибез. Алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы. Бездән аерылмагыз.